Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле хәзрәтләр, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһу субханаһу ва тааля шушы җыелышка бәрәкәт уңышларын бирсен. Һәм иң беренчедән Аллаһ Тәгаләнең ул ничек Расулыбыз ничек безгә өйрәткән шушы сәламләү белән башлыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Раббыбыз Субханаху ва Тааля Кукмара шәһәренә, Раббыбыз Субханаху ва Тааля Кукмара районына, Татарстаныбызга, Рәсәебезгә бәрәкәт уңышларын бирсен. Раббыбыз Субханаху ва Тааля һәрбер дога теләкләрегезне кабул кылсын. Һәрбер дуаларга Аллаһ Тааля иншаллаһ җавапларын бирсен. Шундый замана бит ха, бөтенесе телефон. Җәмәгать, языгыз, ярыймы, исемнәрегезне, кемнәр менә сынрак килгән, ахырында Алла бирсә, шундый китапны уйнатабыз. Әлбәттә, сез аны беләсез. Бу сезгә түгел, бу сезнең балаларыгызга, оныкларыгызга кирәкле китап, гаилә дәресләре, инде бусы русча, уроки семьи дип әйтәбез. Шунда, иншалла, уйнатырбыз. Шуңа күрә оялмыйча моны җибәрегез, язсыннар, нитсеннәр, җәмәгать. Чөнки монда хәзрәт 2 сәгать дип әйтте, 2 сәгать сөйләп булмый. 2 сәгать сөйләп булмый, суларын куйдылар инде, три пятерочки дип, хәере белән. Һәм җәмәгать шунда ук кәгазьләр калса, әмма сездә булган сорауларны да бирегез анда. Сорауларны да языгыз. Чөнки гаилә, ул нәрсә гаилә? Ул бөтенесе гаилә, җәмәгать. Без һәрберебез без гаилә агзасы. Әмма без улы ул микән, кыз микән, онык микән? Без әти, әни, зур әти, зур әни, әби, бабай, нәнәйме без? Без һәрвакыт шушы гаиләнең бер агзасы. Һәм хәзерге дәвердә, әлбәттә, менә аны еш кына Җәлил хәзрәтебез дә әйтә, без нишләптер Аллаһу субханаху ва тааляның сынау астындадыр. Беренчедән, безнең яшьләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз өйләнми, кияүгә чыкмый. Икенчедән, өйләнгәч, кияүгә чыккач, әллә нинди сәбәпләр табып, әйтелә, Алла сакласын, менә хәтта 80%, әме күз алдыбызга китерик, 80% аерыла. Беренче елда әле. Бик авыр статистика. Әлбәттә, Кукмарада шулай түгел, әлхәмдүлилләһ, сез бик тырыш халык. Сездә Аллага шөкер, башкача, сездә наоборот, әме наоборот. Менә ул мәсьәлә. Һәм ул мәсьәләне гел күтәргәч, менә чыга торган юллар, нишләп? Нишләп, мәсәлән, балаларыбыз, оныкларыбыз нишләп аерыла, нишләп гаилә кормыйлар, ни сәбәпләр? Һәм без аны җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтеннән эзлик. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтеннән эзлик. Аннары безнең галимнәребездән, безнең ата-ана, әби-бабайларыбыз әйтә торган, эшли торган гамәлләрдән карыйк, эзлик, җәмәгать. Шунда, әлбәттә, бөтен сорауларга без Алла Тәгалә ничек әйткән Коръәннән җавап таба алабыз. Менә элек-электән үк гадәт килә иде, сөннәт тә дип аны әйтик, кайчан, менә гомумән, әгәр дә без авыр теге дин китапларын күтәрсәк, укысак, никах ул кемнәр арасында, ул күбрәк әти-әни арасында булган бит, әме? Кодалар арасында дип әйтик булган. Менә кайчан ике як кодалар, ата-аналар утырып, сөйләшеп, әйдә әле балаларны өйләндерик, әйдә әле нитик дип, менә ул арада сөйләшү булган иде. Без шуны хәзерге дәвердә, әлбәттә, күбрәк җибәрдек һәм балалар бер-берсен таба, әнә никахларга килгәндә сез дә шулай ук, менә монда утыручы хәзрәтләр сорыйбыз, ничек таныштыгыз? Күбесе нәрсә ди? Интернет. Әме? Интернет. Без хәтта шаяртабыз, менә балаларыгыз өйләнә алмый икән, аларга компьютер, телефон бүләк итегез дип. Табырлар. Менә бу табуда җәмәгать бәлки ул зыянлы, менә шунда әзрәк өйрәнеп, менә ике як бер-берсен карасын иде, бер-берсен аралашсын иде. Һәм китапта да аны язган идек, менә шушы никахка хатлы, туйга хатлы бер-берсенә сорауларын бирсеннәр. Бер-берсенә сорауларын бирсеннәр, сынасыннар, карасыннар, тикшерсеннәр. Әлбәттә, теләгән кеше юлын таба, теләмәгән кеше сәбәп таба, аны һәрвакыт миллион сәбәп табырга була. Әмма кызларын бирмәс өчен миллиард сәбәп табырга була. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдис шәрифләре нәрсә ди? Әгәр дә син аның иманы белән риза икән һәм ул теге гөнаһ әйберләрен нәрсәләрен кылмый икән, ул вакытта кызларыгызны бирегез, ди Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтми бит, менә шулай гына тапшыр да бир, кара, тикшер, сына, ничек микән ул? Ул кызыңа туры киләме ул? Бәлки ул теге Альфонс. Алла сакласын, безнең арада шундыйлар да бар бит, җәмәгать. Бик оят әйтергә, ләкин менә бергә укыдык. Бергә укыдык, ул менә бу якларга да эләккән тәэсирләре, Алла сакласын. Менә ул бай гаиләсеннән, зур-зур машинадан, шундый голубоглазый, әмма килә, белмим ничек. Әти-әниләр анарга кызларын тапшыралар. Бу ап китә. Бер-ике ай үтми, бу анарга талакларын биреп кире җибәрә. Мин белгән 20 шулай булды, менә 20 тапкыр. 20 кызны бозды дигән сүз. Шулай күзгә күз сөйләшкәч, син нишлисең дигәч, хәзрәт, менә я не могу, вот я влюбляюсь ди. Намаз укучы, хаҗи, ураза тотучы, оя җәмәгател мөслимин, ләкин ул бар. Бар, шуңа күрә әйе, менә никахка хәтле без мәсьәләләрен күтәреп аралашырга, сөйләшергә тиешбез. Тиешбез. Шунда әлбәттә яшьләр безнең ну хәзер яшьләр дип әйтеп булмый, ул бит элек теге әгәр дә әби бабайларыбызны, аларның әти әниләрен карасак, 15, 16, 17 яшьтә бит алар күбесенчә бу инкыйлабларга хәтле кияүгә чыга иделәр, өйләнә иделәр. Хәзерге статистика Менә үз балаларыгызны гына карагыз, үз оныкларыгызны карагыз, күрше балаларын, күрше оныкларын, мәхәллә балаларын карагыз, 30-дан артык. Әмма 30-га хәтле 30-дан артык. Хәтта бик ул да икенче тан оят әйбер, хәтта ул безгә дә эләккән. Менә үземнең хәтта мәчетемдә, үзебездә эшли торган бер хәзрәт бар иде. Шул өйлән, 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 өйлән дигәч, качты бу мескен. До сих пор өйләнмәгән, уже 30-дан өстә. Менә ничек ул, ул бит хәзрәт. Әмма без бит җегетләр. Әни урыннары җәннәттә булсын, аның сүзе бар иде, против природы не попрешь. Әмма ул бит җегет. Ул бит җегет. Менә ул мәсьәләдә җәмәгать, әлбәттә, хәзер статистикалар шундый. Шуңа күрә нинди сорауларны без бирик, нәрсәләрне карыйк, нәрсәләрен тикшерик. Яшьләр дә менә яшьләр дип әйтеп булмаса да, чөнки алар күбесе 20-ннән өстә, кемдер инде 30-дан өстә, менә аралашып, нитеп, бер-берсен күрсеннәр, аңласыннар. Теге башына барып җитәр өчен мин ахырыннан башлармын, ярыймы, җәмәгать? 14 сорау. Менә мин үзем үземә язып алдым 14 сорау. Иң беренчедән, ахырыннан, инде иң ахырыннан белешик, сорашыйк, чөнки менә бу талак мәсьәләсе. Ул бит талакны кайчан әйтә? Ул нәрсәгәдер ачуланган, нәрсәдер анырга ошамаган. Әмма шунда шайтан да кыркытып, менә 2 метрлы шундый җегетләребез килә, күзләрдән яшь чыга. Хәзрәт, өч талак бирдем, нишләргә? Ну син менә кувалда алдың да өч тапкыр башына бирдең. Нишлисең? Җыеп булмый бит. Бу бик авыр мәсьәлә, җәмәгать. Шуңа күрә менә алдан шушы ачу чыгара торган әйберләр турында, менә сине ачуландыра торган әйберләр нинди? Кызыммы, улыммы, менә бер-берсеннәнме, ата-аналармы карап, менә ачуны чыгара торган, менә нәрсә сиңа ошамый? Без бит ярар хәзер интернет, һәрбер өйдә телевизор, күбесенчә балалар шушы телевизордан күреп, әллә нинди сериаллар карап, әллә нинди уенчыклар уйныйлар. Ләкин җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу субханаһу ва тааля безне яратты һәм менә бу нәрсә ачуландыра, ягъни синең каның кайчан кайный башлый. Ә апалар, сорау сезгә. Менә иң ачуландыра торган әйбер сезнең ирегездә нәрсә? Тавышны әзрәк үзгәртеп әйтегез, өйгә кайтасы бар бит. Яшьләр әйтерләр иде теге носки ташлый, әмма тагын нәрсә, пешергән ризыкны ашамый арыдым дип, әмма тагын нәрсә. Апалар, әйдә серләрне ачыгыз. Кыш көне кар чистартмыйдыр инде. Әһә, ну ярар, хатын-кызлар ояла җәмәгать, шуңа күрә ирләр, менә сезгә сорау, әйдә бер биш әйбер, менә иң ачуны чыгара торган әйберләр нинди? Минем колагым теге авырта, мин бик ишетмим, шуңа күрә акырып әйтсәгез хәерлерәк. Нәрсә? Сүз тыңламый. Тагын бишне әйдә, бишне. Ничек? Баш катыра. Син әле өйләнмәдеңдер, да? Алар бөтенесе баш катыра. Син борчылма, все нормально. Тагын? Күп сөйләшә. Сакал? Ә, бәйләнә. Әһә, сакалга бәйләнә. И? Бетте что ли? Дүрт әйбер генә кара, әлхәмдүлилләһ. Апалар, калганнары все нормальный, бөтенесен эшләгез. Әмма кызлар, сеңелләр, башка нәрсә юк икән. Ярар, өйгә кайткач, колагына әкрен генә әйтерсез, апалар, сез ул шулай хәзрәт кушты әйтергә дигәч, сез ачуланмагыз рәхим итеп. Әмма ул ир, ир, ирегез йөрәкне ачып шуны әйтә. Менә хатын-кызларда да бар ул шундый әйберләр, кайсылар менә алар әйтмиләр, әлбәттә, алар күп. Мәсәлән, без әйтсәк, күп сөйләшә, алар әйтерләр иде, без әз сөйләшәбез. Шулаймы, апалар? Әмма матур сүзләр әйтмибез. Чәчәкләр бүләк итмибез. Әмма берәр бүләк онытабыз. Бездә ирләрдә бит бик күп. Без теге Аллаһ Тәгалә безне шулай яраткандыр. Без ярар ул теге Җәлил хәзрәтләр шикелле алар бер датаны да онытмый. Ә күбесенчә без кайчан никахыбыз булган, кайчан нәрсә булган, әмма бөтенесен онытабыз. Онытабыз, без ирләр шундый, нишлисең? Шуңа күрә хатын-кыз муен ул менә шуны искә төшереп, кирәкле вакытында кирәкле сүзләрен әйтергә тиеш. Әйтергә тиеш. Аллаһның рәхмәте белән. Менә шуңа күрә яшьләр, кемнең әле менә балаларыгыз, бәлки ул улыгыз теге өйләнми, менә әтием, әнием, тәртипле кызлар юк, әллә нәрсәләр алырга кирәк, тагын нәрсәдер. Менә шунда улым, сез аны белән сөйләшеп, улым, менә сиңа иң ачуландыра торган нинди мәсьәләләр, менә хатының нәрсә нишләргә тиеш иде дип, шулай сөйләшеп һәм башка сорауларын да биреп, и анарга ул үз үзен аңлар. Ул үз-үзен аңлар, чөнки ул да белми бит анарга нинди кыз кирәк. Ул интернетны ача, анда миллион кызлар. Һәрберсе бер-берсеннән матуррак. Әмма хәзер бит кызлар, субханалла, әллә нинди матур яулыклар, әллә нәрсәләр, үзе бизенергә ярамый дисә, үзе монда нителгән, полный штукатурка иткән. Аллаһ Тәгалә бит улыгызны шулай яратты, ул күз белән ярата. Менә ул мәсьәләне сөйләшегез. Әмма балаларыгыз белән, кызыгыз икән, кызыгыз белән сөйләшеп, кызым, менә сине иң менә булачак иреңдә иң ачуны чыгара торган нинди мәсьәләләр булыр иде дип, шунда ул сезгә әйтсә, ул үз-үзен аңлар. Бу первый. Икенчесе, дуслар. Әмма безнең халык әйтә бит, кем синең дустың, әйт, күрсәт, кем син дип әйтермен. Менә күп гаиләләрне беләбез бит, теге өйләнгәч, кияүгә чыккач, их, синең дусларың, син гел футболга йөрисең, әллә кайларда йөрисең, нишләп шабашкага гел дусларың белән йөрисең, тагын нәрсәдер, шулай бәйләнергә мөмкин. Ну ул анын дуслары. Алар бергә үскән, бергә эшләгән, бергә күп әйбер күргән. Әйе, ул да нәкъ шундый ук булыр. Бәлки ул беренче вакытта күренер теге, әһә, дуслары бөтенесе эчә, ул гына менә шундый әүлия эчми. Бөтен дуслары эчә икән, менә күпме кызлар килә бит, хәзрәт, миңа талак кирәк, нишләргә, нәрсә булды дип сорагач, он пьет ди. Эчә. Син элек белми идең. Ю, мин бер дә күрмәдем. Ә дуслары, ну дуслары салгалый иделәр ди. Ну, ул бит бергә үскән җегетләр. Әйе, исключение бар, ләкин менә ул мәсьәләне җәмәгатүл мөслимин менә дуслар, дуслар нинди икән, шундый ук дусты да булыр. Шундый ук дусты да булыр. Икенчедән, әлбәттә, сез булдыра аласыз, хөрмәтле кызлар, апалар, хатыннар, шулай шундый условия ясарга, что бөтен дуслар берәм-берәм борылып китә. Дуслар күп булмый, әлбәттә, ул, ләкин борылып китәр дә башка аралашмас. Сез аны да нитә аласыз. Әмма ирегезне шундый специфический теге зинданга япкан шикелле, все. Син минеке, мин синеке, башка сиңа беркем кирәкми, дусларың да кирәкми. Менә монда бәрәңге казыйсың, монда утыртасың, монда йөрисең, монда йөрмисең, каблук астыннан чыкмыйсың. Аны да нитәргә була. Ләкин әзрәк менә ирегезгә һава калдырыгыз. Әзрәк тәрәзә ачып, һава иснә торган мөмкинлек анарга калдырыгыз. Ул кем белән? Ул дуслар белән. Әйе, дуслар да надежный булсын, дуслар да яхшы булсын. Чөнки дус күп булмый, дус иң авыр вакытта нәкъ шул ук подружкалар турында. Нәкъ шул ук без дә җәмәгатүл мөслимин ирләр дә, чөнки бик күп хатын-кызлар менә безнең мәчетебездә бит телефон доверие бар. Шунда психологларыбыз да утыра, теге ышаныч телефоны. Шунда менә иң күп нәрсә ирем өйдән чыгармый, ирем дуслар белән аралашырга бирми, ирем шундый дип, менә иң күп зарлану шул турында. Һәм безгә ул теге без намаз укучылар җәмәгать. Теге ул мине ишегемне ябып ди, урамга да чыгармый, ипи артыннан да барырга рөхсәт бирми. Ул безнең балаларыбыз, без шундый икән җәмәгател мөслимин. Шуңа күрә ирләр дә, хатын-кызлар да бер-беребезне без стоим. Менә бу мәсьәләдә дә без дә хатыныбызга әзрәк һава иснәтә торган берәр тәрәзә калыр. Ошамый икән менә бу подружкасы. Чөнки ул барып кайта анарга да, аннары ике атна безне пилит итә икән, без ачыктан сөйләшик. Ачыктан сөйләшик. Нишләп менә аңла мине? Нишләп мин каршы чыгып син менә бу күрше хатынга керү турында? Чөнки син аннан кайткач, син бәлки игътибар итмисең, ләкин бер атна син миннән то шуба, то машина, то вот анын өе зуррак, анын мебеле яхшырак, анын тагын нәрсәләр. Син аны сизмичә, миңа менә бер атна яшәргә бирмисең бит. Ул да акыллы бит, без дә акыллы. Шуңа күрә менә аралашыйк, сөйләшик. Менә шуңа күрә бу дуслар, әгәр дә ул теге ахират дусты дип әйтәбез бит, әме? Әгәр дә ул ахират дусты икән, ул не может анардан отказаться. Ул барыбер анын дусты булып калыр. Барыбер анын дусты булып калыр. Еракта булса да, аралашмаса да, бик кунакка йөрмәсә дә, ул барыбер анын дусты булып калыр. Шуңа күрә менә икенче мәсьәлә, кыз сайлыйбыз икән, кияү килде икән, булачак. Без анын шушы кызның, җегетнең дуслары кемнәр, кем белән аралаша, нишли, кая йөри, йөрми. Менә шуны да белешик. Хәзер анын өчен ФСБ, КГБ кирәкми, ха телефон ачасың. Әмма ВКонтакте керәсең, бөтен дуслар анда күренә. Кем белән аралаша, кем белән юк, бөтен селфилар күренә анда. Кая булган, кая ашаган, кая ашамаган, кая уйнаган, кая уйнамаган, бөтенесе бар. Әлбәттә, ул анда 1000 кеше язылган икән, ул бөтенесе дуслар түгел, ә гел күренә торган, алар әлбәттә аның дуслары. Шуңа күрә менә беренчесе, арттан беренчесе, без кем сынрак килгән, никахка хәтле сөйләшә торган мәсьәләләр, чөнки менә талаклар бик күбәйгән, яшьләр өйләнми, яшьләр өйләнсә, талакларын бирәләр, нитәләр, менә шушы сәбәпләрен җәмәгать без карарга тиеш. Карарга тиеш. Чөнки без бер көнгә өйләнмибез. Әмма бу теге гомерлек, гомерлек әйбер. Беренчесе ачу чыгара торган әйберләрен, икенчесе җәмәгать дуслар мәсьәләсен күрик. Чөнки нинди дус ул шундый да булачак. Ахырыннан өченчесе дип әйтик, җәмәгать. Әлбәттә, аны беренче урыннарга да куеп була. Ул нәрсә? Ул әти-әниләр белән аралашу булырмы? Әти-әниләр бергә торалармы? Әти-әниләргә атна саен авылга кайталармы? Менә ул мәсьәләне дә, җәмәгать, сөйләшегез. Яшьләрме, олылармы, кодалармы, а заранее никахка хәтле сөйләшсеннәр. Чөнки аннары сез үпкәлисез, менә кайтмыйлар, менә кайталар, менә теге якка ешрак кайталар, бу якка сирәгрәк кайталар. Менә бер хәл булган, бер пар килә. Икәүләп килделәр дә, хәзрәт, мы будем разводиться, ди. Нәрсә булды дип сөйләгәч, җегет, ну, хатыны китерде, ну, җегет инде әйтә, хәзрәт ди, менә бар анын әти-әниләре, бар минем әти-әниләр, бар бала бездә. Ул гел ди бөтен ялларны баланы алып үз әти-әниләргә кайта. Безнең әнигә вообще бармыйбыз да дип әйтеп була ди. Бик бик сирәк. Бик сирәк. Кыз ягы э, диннерәк, җегет яры, ягы әле бик дингә басмаган. Менә шундый ситуация. Кто прав, кто виноват? М? Что менә бу мәсьәлә, әлбәттә, бу җегетнең әнисе кайнады. Аннары җегет улын кайнатты инде бу апа. Улы кайнагач инде все, развод турында уйлый башлаган бу. Шул бит. Сөйләшү юк, аралашу юк. Шушы яшь әнидән сорыйм, почему? Бу җылап, хәзрәт ди. Минем әти, әни намазда, бездә бөтен ризык халәл, шуңа күрә куркмыйча баланы да калдырам, үзебез дә ашыйбыз, бөтенесе менә ризык, бөтенесе халәл, курку юк. Теге якта ди, әле бик хәләл юк ди, хәләл бар, но хәләл янда харам ризык та бар, балабыз хәрамны ашар дип куркам ди. Әнигә килгәч, әни пешергән ризыкны ашамасаң да, ачуланырга мөмкин, үпкәләргә мөмкин, шуны куркам, ди хәзрәт. Ул да прав бит, әме? Прав бит. Шунда икесен дә әзрәк өшкердем. Тәмсез нәрсә. Син бит әйтәм, җегет, холодиль, әниеңнең холодильникны бушат. Хәләл ризык белән тутыр. Әниеңә бармак белән күрсәт. Әйт, әни, Базарга барганда мине белән барасың. Әни дә бит акыллы. Әни дә бит онык килсен дип тели. Әнигә дә йомшак кына бу мәсьәләне аңласалар, әни дә кайнамас иде. Балалар да кайтыр иде. Шундый гаугау булмас иде бит. Менә шунда әгәр дә балалар талашкан, кодалар да бер-берсенә шулай гына карый бит. Минем улым золотой, тегесе минем кызым золотой. И менә ике зур гаилә таркала бит, әме талаша, спорлаша, бер-берсе турында аннары әкият сөйли, әллә нәрсә. Менә шуңа күрә на берегу сөйләшергә кирәк. Әле никахларга хәтле әти, әнигә кайтабызмы, юкмы? Күпме кайтабызмы, юкмы? Бер вакыт бер артист гаиләсе килде. Хатыны инде китергән. Хатыны зарлана. Хәзрәт ди, менә ул үз әнисен карый. Үз әнисенә гел кайтабыз. Бөтен микроволновка, мебель, әллә нәрсә, бөтен нәрсә әнигә ала, бирә, нитә. Минем әнигә сирәгрәк кайтабыз, бәйрәмнәрдә генә ди. Менә кем прав? Әлбәттә, дин нәрсә ди җәмәгать? Дин әйтә, кайчан кыз риза булып чыктым дигәч, әүдәшмичә никахка риза икән, һәм никах укылды икән, ул безнең гаиләгә күчә бит. Все. Аның беренче урында кем? Ире. Апалар обидно булса да, кызлар обидный булса да, сезнең номер 1 беренче урын ул ирегез. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди, әгәр дә ире риза булып бу дөньяда бәхил риза дип китә икән, хатыны җәннәттә. Безгә шундый сүз юк, ирләргә юк шундый гарантия. Ирләргә юк шундый гарантия. Шунда ук искә төшерегез, кайчан Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм Исра вәл Миграҗтан соң кайткач, җәннәт турында, тамук турында сөйләгәндә, кайчан Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәһәннәмдә бик күп хатын-кызлар дигәч, хатыннар җылады бит. Хәтерлисез, әме? Прям мәчеттә җылау булды, я Расулилла, нишләп? Алар бит гомер бирәләр, алар юаллар, алар ашатар, алар карыйлар. Нишләп, я Расулилла, дип сорау бирәләр. Нәрсә ди пәйгамбәребез? Телгә күрсәтә. Һәм нинди сүз әйтә? Мин синнән бер яхшылык күрмәдем. Теге ризасызлык. Мин синнән бер яхшылык күрмәдем сүз аркасында, ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи Бик авыр сүз. Шуңа күрә җәмәгать, хатын-кыз җәннәткә керергә тели икән, ире риза бәхил, шунда хатын җәннәтле. Әлбәттә, намазлы, уразалы булса, изгелек кылса. Иргә шундый гарантия юк, җәмәгать. Иргә шундый гарантия юк, шуңа күрә менә ул мәсьәләне карарга. Менә бу пар да ахыргы теге артистлар парасы килгәч, кем прав, кем виноват? Әйе, анын өчен, егет өчен әнисе беренче урында. Әгәр дә хатын өчен ир беренче урында булса, ир-ат өчен беренче урын әни. Беренче урын әни, җәмәгать. Шуңа күрә ир-ат күбрәк әнисен карый икән, монда аны ырышып булмый. Күбрәк синең әниеңне әзрәк карый икән, ир хаклы. Чөнки анын җәннәт әни аяк астында. Ни кайнана аяк астында, ни әби, бездә әби дип әйтәләр, сездә ничек? Ни әби аяк астында, әлбәттә, аны да ул карый. Бу җегет тә нәкъ шулай карый, нитә, хәзрәт, мин нәрсә булдыра алам, бөтенесен эшлим. Ну, әйе, мин әниемне күбрәк карыйм. Шунда әзрәк шушы артист кызын ырыштым инде, өшкердем. Ул миңа үпкәләде. Хәзрәт, мин ди иремне китердем, сез аны ырышыр өчен, ә сез мине ырышасыз, ди. Менә шунда хатын-кыз да риза булырга тиеш, чөнки ул, әйе, мин риза булып чыктым дип чыккан, ул бу гаиләгә күчкән. Монда икенче мәсьәлә дә күтәрелә. Бу хәзер бик теге тренд киткән, әме кызлар ирнең фамилияне имеш алырга ярамый дип, әллә нәрсәләр дип. Ул җәмәгатүл мөслимин, ул бит әйе, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдис шәрифе бар теге кабилә турында. Кабилә нәрсә ул? Род, әме шәҗәрә. Менә, мәсәлән, Казанда ярты Казан Хайруллиннар. Мин дә Хайруллин. Бу бит не значит, что ул бөтен ярты Казан минем туганнар. Юк, юк. Хатын да, әгәр дә, мәсәлән, ул ир фамилиясен ала икән, ул бит барыбер үз әтисенең кызы кала. Ул үз нәселенең кызы булып кала. Но менә хәзер, шуңа күрә бездә бит әйтәләр теге девичья фамилия, замужем, замужняя фамилия. Хәзер әйе ул ир фамилиясенә, чөнки ирнең гаиләсенә ул күчкән. Менә ул мәсьәләсе шуңа күрә хөрмәтле әти, әниләр, безнең менә тагын бер проблем нәрсәдә булып чыга? Без җегетләребезне кыз итеп үстерәбез, ә кызларыбызны җегет итеп үстерәбез. Менә ул җегет булып үскән, хәзер кияүгә чыккан, Ул кияүдә дә бит үзен теге җегет булып, мин главный монда, нәрсә син монда командуешь. Менә монда без аңларга тиешбез, җәмәгать, әти, әни ирегез өчен ул беренче урында. Алар аша гына ул җәннәткә керә, ә хатын өчен беренче урында ире. Ире. Ире дә хаклы. Әйе, әлбәттә, ул авыр сүз, качан юк, син өйдән чыкма дигәч, Расулыбыз әйтә, ире дә хаклы, ләкин акыллы итеп эшләргә кирәк. Акыллы итеп эшләргә кирәк һәм Аллаһ субхану ва тааля ярдәмнәрен, уңышларын бирсен, иншалла. Бу әти-әни мәсьәләсен нитик менә һәм без качан үз балаларга үпкәлибез, менә кайтмыйлар, менә кайталар. Бүген дә килгәндә, әнә игътибар итмәдем, Дамир игътибар итте, бензинга тан бәя артты. Ул бит авылга кайту да күпме акча бит хәзер, әме? Бәлки бик еш кайта алмыйлар. Тан төрле сәбәпләр булырга мөмкин, шуңа күрә балаларның халәтенә керергә кирәк һәм аларга ярдәм итәргә кирәк. Бәлки сез аларга кунакка ешрак барыгыз. Менә ул мәсьәләне дә сөйләшегез. Әти-әни еш килерме, юкмы? Әти-әни безне белән бергә торырмы, юкмы? Монда кулларны күтәрегез, кем әти-әни белән бергә тора? Апалар, сездән дә. Менә безнең бит элекке гадәт ул бик яхшы гадәт, җәмәгать. Һәм ул тиештер, ул аны без онытмаска тиешбез. Кайчан төпчек җегет, төпчек ул, ул нигездә кала. Әмма ул нигезне карый, ул әти-әниләрен карый һәм нигез аннары анарга күчә. Менә бу мәсьәләдә дә без әзрәк игътибарлы булыйк, чөнки бик күп менә шулай ук киләләр ул мәсьәлә буенча. Кайчан әти-әнисе китә дә башлана. Мин күбрәк карадым, син әзрәк карадың, миңа күбрәк тиешле, миңа әзрәк тиешле. Менә ул гадәтне, ул бушка килмәгән, ул безнең әби-бабайларыбызда гадәт. Әйе, авыр, әйе, ризык йөртә, әйе, бөтен эш шәһәрләрдә, әйе, авылда эш юк, ләкин барыбер төпчек авыл нигезендә, өй нигезендә калса, шунардан хәерлерәк булмастыр һәм ул бәрәкәте һәм уңышы булырдыр, иншалла. Ну, әлбәттә, җәмәгать, әйтү җиңел, мин үзем дә төпчек. Да, но мин 15 яшьтә киттем. Менә уртанчы абый әти әниләр белән торган, караган, әлбәттә, аннары кайткач, мин карадым, ниттем, ләкин әйтү җиңел, ну, барыбер ул гадәтне кайтарырга кирәк, кайтарырга кирәк. Әти-әни мәсьәләсе аңлашыламы, җәмәгать? Без бит әтиләр, әниләр монда, әби, бабайлар. Ярый. Следующий. Дин, гыйлем, образование шул мәсьәләләрен дә сөйләшергә кирәк, җәмәгать. Менә бик күп җегетләрне беләм, хәзрәт, менә өйләнәм, Аллаһка шөкер, все, яхшы. Ярар, кем ул намаз укыймы? Юк, әле никахтан соң намазга басам дип әйтте. Яулык кияме? Никахтан соң яулык киям дип әйтте. Аннары никахлардан соң вакыт үткәч күрәсең, ну ничек нәрсә укыймы, кияме? Юк, хәзрәт, әле пешмәде, ди, әле вакыт җитмәде, ди. И шулай гомер үтә. Шулай гомер үтә. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә бит Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, никахның теге тигез булуы. Әмма менә ул дин мәсьәләсе дә. Намазлы икән, җегете дә, кызы да намазлы булсыннар. Уразалы икән, булсыннар. Аннан соң нитәрмен, әмма потом суп с котом дип әйтә иделәр безгә бит, әмма үскәндә. Менә потом суп с котом ул. Никахка хәтле сөйләшәбез икән, никахка хәтле вәгъдәсе бар икән, никахка хәтле аны үтәсен, эшләсен. Чөнки кызлар да килеп э, җылыйлар, хәзрәт, менә ул шундый иде, мондый иде, супер-мупер, намаз укымый икән, никахтан соң гына белдем. Ә ничек менә никахка әзерләндегез? Сөйләшмәдегезме? Вот люблю, все, ул менә анда на белом Мерседесе килгән. Мерседес ул килә дә китә. Арендага да алып була, башка нәрсәләр. Ә дин булырга тиеш. Дин булырга тиеш, җәмәгать. Менә шунда без дин мәсьәләсен әлбәттә карыйк. Бу хәзерге дәвердә бик күп катнаш никахларда. Э, бер көнне аны сөйләгән идемдер инде, гел аны сөйлим. Э, мәчеткә керәм, бер апа утыра. Бик э, шундый зур бизнес-вумен, шундый бик көчле. Әме апа, мужик. Ага. Җылый бу. Тәм апа нәрсә булды? Хәзрәт ди, менә балалар бит монда ди, синең янда яшиләр. Балаларга кергән идем ди. Онык бар бит, әме син никахны да укыдың, оныкка да исем куштың бит, әме. Оныкны э, күтәргәч, кочаклагач, э, моннан күлмәк астыннан тәре төшкән ди, чыккан. Бу муллага бер әби инде мулла янына китергән, мулла исем кушкан, икенче әби тегендә алып барган, нителгән, ниткән. Менә ике дин бәрелде. Дин бит ул, без бит аны менә бу дин дип күрмик. Дин бит ул бик зур әйбер. Бу безнең бөтен тормыш рәвеше. Ул теге намаз уку, корбан, ураза гына түгел, ул бөтен менә бөтен безнең тормыш, ул дин. Иртән уяну ун аяк белән, әмма бисмилла белән ашау, ул бөтенесе дин. И менә бу вак гаиләдә без ике динне берләштерәбез, берләштерәбез. Шунда да әгәр дә менә э, никуда не денешься, балаларыбызда шундый әйбер икән, анда да без сөйләшик. Чөнки ул мәсьәләне динебез дә караган. Әйе, җегетләребез башка милләт кызларын ала алалар, ләкин балалар барыбер мусульман. Балалар мусульман, менә шуны оялмыйча, ну ничектер менә кодаларга оят әйтергә бит инде, хәзрәт, ярар, аннары ничектер хәл итәрбез. Аннары хәл итеп булмый. Хәзер әйтмәгәч, әле кызларын бирмәгәч, җегетләрен, э, кызларын алмагач, аннары әйтеп булмый аны җәмәгать. Алдан менә шул мәсьәләләрне сөйләшергә, чөнки ул мәсьәләдә әйтәм бит, менә бу бу апа мужик, ул гаиләне анда тармар итте. Аннары мәчеткә кереп аңлый бит инде ул баласы бит, оныгы бит. Нишлим ди, без бик авыр белән бу гаиләне сакладык. Әмма бик авыр белән гаиләне сакладык. Менә ул мәсьәләне җәмәгател мөслимин карарга, чөнки дин белән уйнап булмый. Икенче әйбер менә культура дип әйтәбез, әмма мәдәният. Бу тагын кайчан хәзер бит бик күп килгән э, халык, әнә Казанда да карыйсың, мә дигән татар кызларыбыз теге таджикка, үзбәккә чыга. Болар телләре минекеннән дә озынрактыр инде, әмма ничек менә кызларга лапшу вешают, я не понимаю. Аның гаиләсе и там есть, әмма. Ул монда да тобысы белән, тобысы белән прям альфонслар шикелле, әстәгъфирулла. Шунда да, мәсәлән, үзбәкнең мәдәнияте бер төрле, әйе, ул да бай. Ну, татарныкы да мәдәният, Аллага шөкер, бик бай. Менә шунда гадәтләр, мәдәният, нәрсәләр, бөтенесе бу бер гаиләдә. Бер гаиләдә. Әмма, мәсәлән, аларда гафу хатын-кыз это рабыня, әмма бездә хатын-кыз ул патшабикә. Кем кемгә хезмәт итә әле аңлап булмый. Менә ул мәсьәләдә җәмәгать карарга кирәк. Шуңа күрә хәзрәт ул да мусульман, ул да нәрсә. Әйе, мәсәлән, шуны бер кыз килгәндә хәзрәт ди, ә менә сез ничек карыйсыз, мәсәлән, мин мин ди, менә мин метиска, минем ди бер як татарлар, бер як азербайҗан. Сез китапта яздыгыз ди, сез бик шунарга бик теге осторожный, повнимательный дип яздыгыз. Бу кызык бит миңа, мин бит үз фикеремне әйтәм. Ә бу бит кыз менә шул гаиләдән чыккан кыз. Әйтәм, ну и что ты скажешь, әйтәм, как ничек мисал, ничек вот, родители, как что, вы правильно әйттегез ди. Сез дөрес әйттегез, ди. Чөнки ул барыбер, то есть гаилә таркалган, ул гаилә нителгән. Шуңа күрә менә ул мәсьәләне җәмәгать әлбәттә карарга кирәк. Ул мәсьәләне күп сөйләсәм әйтерсез, ярыймы, кайчан туктарга? Мулла шундый инде, теге баштан зарлана, 2 сәгать сөйләп булмый, аннары 5 сәгать сөйли. Менә ул да бик мөһим, җәмәгать. Ул да бик мөһим. Шунда ук гыйлем мәсьәләсе, мәсәлән, образование. Әмма менә кызыгыз теге два высших образования. Һәм ә бу җегетебез СПТУ бетергән. Әйе, ул алтын, ул супер, ул молодец, ул алтын куллы, ул нәрсә, ләкин тырлар, нитәрләр бик яхшы, но аралашу, чөнки, мәсәлән, ул ике образование, аның мышлениесе башкача. Моның мышлениесе башкача. Әмма улым 9 классны бетергәч, училищега китәм ди, дип йөри иде. Әйтәм, улым, мин әйтәм, училищеда укымадым, мин белмим, әйдә, әйтәм, аралашыйк әле кешеләр белән, тыңлыйк нәрсә, чөнки барыбер бит акыллы җегетләребез. Аралашыйк, карыйк әле ничек нәрсә. И шулай кем училищега киткән ул профессия буенча, кем укып бетергән, аннары институтка кергән бу профессия буенча аралашып, сөйләшеп, нитеп, ахырыннан әйтәм, ну, Әхмәт улым, нишлисең? Әтием, мин ди, 10 класска барыйм әле ди. То есть үзе сөйләшеп, чөнки әйтәм, мин улым, мин Мин белмим. Мин, минем фикерем мин әйтергә мөмкин. Әйдә менә кемнәр аны үткән, эшләгән, ниткән. Чөнки анда без таптык шундый кешеләр, кем училищеда укып, аннары институтка кергән. Таптык кем туп-туры институтка кергән. Нәрсәләр менә кем ничек нәрсә аралашкач, сөйләшкәч, ниткәч, һәрберсе үз фикерен әйтә бит, һәрберсе үз эшен яклый бит, миңа шулай ошаган дип, аннары ул үзе карар кыла. Үзе карар кылган. Менә ул мәсьәләне җәмәгать шуңа күрә менә бу гыйльми дәрәҗәләрдә, рухи дәрәҗәдә, культур дәрәҗәдә, милләт дәрәҗәсе дә аның турында сөйләшергә кирәк. Шул ук мәсәлән, без бит хәзер, мин хәтерлим, мин Бөгелмә җегете бит, Бөгелмәдә үскән бала. И килдек без Рәсәй Ислам университетына укырга керергә. Анда әле 6 трамвай йөри иде ЖД вокзалдан. Шунда утырдык җегетләр белән. Һәм безнең алда безнең яшьтәшләр аралашып, матур гына татарча аралашалар, сөйләшәләр. Безгә менә Бөгелмә җегетләренә ул гаҗәп иде, ничек яшьләр һәм татарча сөйләшә. Менә бу тел мәсьәләсе дә җәмәгать. Әгәр дә ул кергәч, здравствуйте, апа, здравствуйте, абый, әмма һәм русча киткән, безнең оныкларыбыз татарчасын белмәсләр. Шуңа күрә ул милләт мәсьәләсендә, мәдәният мәсьәләсендә, гыйлем мәсьәләсендә без карарга тиешбез. Хәзер менә күпме ел үтте, игътибар итсәң, Казан да рус шәһәренә әйләнеп бара. Казанда аралашу русча. Менә бу бик авыр, шуңа күрә Аллага шөкер, үссен Кукмара. Ну, балалар күбрәк татарча аралаша торган балалар Казанга килсәләр, без бик рәхмәтле. Үзем университетны бетергән булсам, хәзер Мөхәммәдия мәдрәсәсендә бит Камил хәзрәтнең ярдәмчесе, мөфтиебезнең, шунда җәмәгать, шуңа күрә балаларыбызны безгә җибәрсәгез, үзегез дә безгә укырга килсәгез, без бик риза, бик шат, көтәбез. Иншалла, менә бик күп кешеләр сездән укый, менә читтән дә торып, Алланың рәхмәте белән җегетләрегез, кызларыгыз очныйда укыйлар. Һәрвакыт көтәбез, җибәрегез, килсеннәр. Хәзер бу СВО вакытында да бик актуаль. Путиннарга рәхмәт, ул кул куйды. Теге уку баштан монда бетергәч кенә, ярыймы? Хәзрәт ашатмас. Баштан Кукмара мәдрәсәсен бетерәсез, аннары безгә киләсез. Килсәгез. Хәзрәт шулай карагыз. Гафу, җәмәгать шулай. Алланың рәхмәте белән Алла иншаллаһ насыйп итсен. Ярый, бу дин мәсьәләсе аңлашылдымы, җәмәгать? Анда сезнең кәгазьләр бар, сораулар чыга икән, языгыз. То есть уже менә булган әйберне аны не переделаешь, аңлашыла. Менә балалар өйләнгән икән, сез өйләнгән торасыз, нәрсәләр, аны да менә бик күп хатын-кызлар да килә. Хәзрәт бит урыска кияүгә чыктым, ха намазда, ураза да нишләргә? Ә ирләр килә, хәзрәт бит менә мин намазда, уразада, ул яулыксыз, нәрсәсез, нишлим, истинҗәсез, нишлим дип, ул мәсьәләләр бик күп картайгач. Бик күп. Ул баштан теге, әмә, с милым рай в шалаше. Аннары ул мәсьәләләр чыгалар. Чыгалар. Менә ул мәсьәләне җәмәгател мөслимин әлбәттә карыйк. Менә монда әйттеләр бит, теге ачуны чыгара торган әйбер, теге хатын-кыз күп сөйләшә дип. Аллаһ Тәгалә шулай яраткан, менә тагын нәрсә аралашу. Менә аралашу, сөйләшү бер-берсе белән, бу ир белән хатын-кыз турында. Безнең ирләрнең норма, монда муллалар кермидер, ирләрнең норма көненә 3000 сүз. Ирләр нормасы. Хатын-кызда күпме? Белә бу, укыды китапны. 21 мең. 3 мең һәм 21 мең җәмәгать. Без монда проигрываем. Безвыходно монда булмый. Шуңа күрә, хөрмәтле ханымнар, хатыннар, ирегез кайткач диванга ятты икән, бер сүз әйтми икән, аның нормасы бетте. Бензины бетте. Теле әйләнми. Менә Аллаһ Тәгалә анарга шуга, бу психологлар әйтә. Аллаһ Тәгалә анарның шундый нормасын биргән. Күбрәк ул мулла керми инде монда, яр. Күбрәк җәмәгать ул әйтә алмый. Все, устал, сөйләште, көн буе аралашты, нишләтте. Шунда җәмәгать телефонга рәхмәт, бар WhatsApp, бар Telegram, әйтеп булмый икән, языгыз. Языгыз. Хатын-кызның 21 мең. Шуңа күрә булган подружкаларга, әмма видеозвонокларга, балалардан, оныклардан, туганнардан, әллә кемнәрдән без рәхмәтле булыйк. Почаще звоните дип әйтик аларга. Чөнки менә бу 21 меңне кайдыр куярга кирәк. Китми икән, ул безгә кала. Ул безгә кала. Менә без эштән килгәч, яртысы беткән икән, яртысы калган икән, все, эләктек без. Даже яртысы бит ул 10 меңнән күбрәк. Яртысы да 10 меңнән күбрәк. Шуңа күрә менә аралашу безгә күп эләгә икән, беренчедән шатланыйк, икенчедән чыга торган юлларын эзлик. Эзлик. Әйе, һәрбер кагыйдәдә искәрмәләр бар, ләкин җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә безне шулай яраткан. Эзлик. Күрәбез, безгә инде теге нападение бара, әмма әле кара әле балаларга күптән шалтыратмадык, әйдә шалтыратыйк әле дип телефонны бирегез. Видеозвонок булса хәерлерәк. Менә шунда да җәмәгател мөслимин менә бу аралашу, нитү, сөйләшү менә элекке темага да да ул туры килә. Менә монда инде гыйльми дәрәҗәләр. Әмма бу теге әгәр дә ул менә хатын-кызның так и так 21 мең. Хәзер ул тагын менә алар бит ничек хатын-кызлар менә безнең мәчетебездә дә нәкъ шулай ук алар гомер буе укыйлар. Гомер буе укый. Ә без бер укып бетергәч тә, все, Аллага шөкер, җитте, әлхәмдүлилләһ, булдыра алдым дип, тик кенә утырабыз. Ә хатын-кыз бит ул гомер буе укый. Күпме гыйлем ул җыя. Анарга бит менә бу гыйлемне кайдыр бирергә кирәк, нитәргә кирәк. Әгәр дә чыга торган юлларын тапмый ул икән, ул бөтен багаж безгә төшә. Бу бөтен КАМАЗ, КАМАЗ җыйган әйбер безгә төшә, җәмәгать. Шуңа күрә юлларны эзләгез, табыгыз. Менә балаларга да бу менә гыйльми дәрәҗәләр, нәрсәләр тигез булсын дип тырышыгыз. Булачак ире мәдрәсәгә кергән икән, булачак хатыны да мәдрәсәгә керсен. Булсын, өйрәнсеннәр, укысыннар, нитсеннәр, бер дәрәҗәдә булсыннар. Шуны карый җәмәгатул муслимин. Һәм без онытмыйк, Аллаһ Тәгалә менә ничек яратты. Хатын-кыз нәрсә белән ярата? Колак белән. Колак белән. Шуңа күрә 3000 норма кем булып эшләсәк тә, стройкада күпме сүгенсәк тә, нитсәк тә, 1000 анарга калдырыгыз. Әмма менә килгәндә Дамир сөйли инде теге Җәлил хәзрәтнең сүзен, ди, ире бер кайчан да хатын күпме тәмле ничек пешерсә, ире бер кайчан да мактамады. Бер мактагарга мескен ниятләде дә мактаган. Ул көнне ризыкны күрше керткән икән. Шуңа күрә җәбәт осторожно. Эләгергә дә мөмкин, ләкин менә бер меңне хатыныгызга калдырыгыз, улларыгызны да шулай өйрәтегез. Ул күбрәк менә шушы матур сүзләрен менә колакка элеп, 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 элеп барсын. Әме? Элеп, элеп, элеп барсын. Лан мин бу неженатыйдан сорыйм. Ни өчен хатынны мактарга була? Менә нинди сүзләр белән син булачак хатынны мактар идең? За что? Әйдә, өчне. Ага. Ашаткан өчен. Бала тапкан өчен. Ә, сиңа кияүгә чыккан өчен. Молодец, выкрутился. Сәбәп табып була җәмәгать, әме? Аллага шөкер, носкиемне ташламадың. Чөнки менә апалар, хатыннар, кызлар, сез безгә үпкәлисез бит, менә носки ташлыйсыз дип, әме? Без аны ташламыйбыз, без аны тиешле урынга куябыз. Менә безгә аны аннан алып кию уңай. Ә сез аны шифонерга тыгасыз или каядыр куясыз, безгә уңайсыз аны аннан алырга. Менә моннан тордың да, кидең дә, киттең. Ә сезгә кирәк обязательно каядыр яшереп куярга. Менә ул тиешле урында ята, кирәкле җирендә ята ул. Кирәкле җирендә. Шуңа күрә ә, ирләр ничек ярата? Ирләр. Нәрсә белән? Күз. Менә ул не виноват. Аллаһ Тәгалә аны шулай яраткан, ул күз белән ярата. Шуңа күрә менә җәмәгать динебез дә әйтә бит, менә теге гел хәзер әзрәк бәйләнеп алдылар да теге яулык мәсьәләсенә, күлмәк мәсьәләсенә. Теге ишетелде кайбер җирләрдә, Россия зур бит, кайбер җирләрдә хәтта яулык белән кызны мәктәпкә кертмәделәр, тагын нәрсәдер булды. Менә бу бит киенү нәрсә өчен? Киенү бу хатын-кызны, бу кыз баланы урамда беркем анарга игътибар итмәсен. Ул саклый, намусны саклый. Ә өйдә, өйдә ул королева булырга тиеш. Иң матур күлмәкләрен, нәрсәләрен. Ә бездә гадәтчә ничек безнең балалар эшли? Ә хатыннарыбыз, кызларыбыз нишли? Урамга кигәндә иң матур күлмәк киябез. Өйдә иң иске халат киябез, әме? Әле башыбызда бигуди, бөтен красканы юдык. Шундый теге, ул теге начар анекдот, но барыбер. Малай иртән уяна да И чабып әнисенә килә, әни ди, анда кем ята? Менә кемне китердең, ул ята инде, әмма теге югач, ниткәч, штукатуркалар төшкәч, менә шуңа күрә җәмәгать менә ул әйберләрен дә без хатын-кыз колак белән ярата икән, ир, ир күз белән ярата икән, без монарга игътибар итәргә тиешбез. Игътибар итәргә тиешбез, иребез алдында иң матур күлмәкләрен киеп, әнә хәзер бит кызлар бик акыллы, разный теге видео курслар үтәләр, нитәләр, нишлиләр. Менә шунда әгәр дә кызыбыз, әтием, а можно я пойду там ниндидер восточный танцыга өйрәнергә, тагын нәрсәдер барсын, өйрәнсен, нитсен, ул кыз балага барыбер кирәге чыгар, әллә кайда дискотекага түгел, ә менә өйдә ире белән бергә нитеп файдасы булыр дип өметләнәбез. Ярый, следующий. Сез исемнәрен язып барасыз бит, әме? Или язып бетердегезме? Бер кеше мине гел ырыша бу мәсьәләдә. Следующий мәсьәлә буенча бу ял итү. Ял итү. Менә, хәзрәт, сез ди, ял итә белмисез, дип өйрәт дим, өйрәтеп маташалар инде, нишлисең, хәере белән. Аллаһу субханаху ва тааля шулай яраткан җәмәгать, менә ирләр, сезгә әйтәм, хатын кыз социумда, ягъни өйдән чыкканда ял итә. Хатын кызны Аллаһ Тәгалә менә шулай анын акылын, нәрсәсен яраткан, ул өйдә эшли. Өйдә эшли ул. Урамга хоть кая, базаргамы, әмма кибеткәме, теге хәзер бит матур сүзләр, шоппинг, зыринг, әллә нәрсәләр, бара икән, ул анда ял итә. Ул бит менә 2 сәгать базарда йөри икән, ул ял итеп йөри. Әйе, кошелегыбыз бушый инде, нишлисең, ул ял итә. Театргамы, концерткамы, каядыр, нәрсәдер, ул анда ял итә, өйдә ул эшли. Ирләр киресенчә. Ирләр киресенчә, ир ул урамда эшли, әме? Ул ризык табучы, ул нитүче, ул дөньяны күтәрүче, ул полный ватанны саклаучы, ул өйгә кайткач өйдә ял итә. Өйдә өйгә кайткач нинди картина? Целый список әме. Әле ул керергә өлгермәгән. Без анарга бу списокны хатын-кызлар бирәбез, полный, автомат итеп. Лампочка янган тегесе, анда барырга кирәк, бысын кирәк, тегесе кирәк, урын утын бетте, шуба искергән, шуба кирәк, тагын нәрсәләр кирәк. Бу мескен ял итәргә килгән, аны тагын грузить иттеләр. Иң хәерле ул күз белән ярата дип әйттек, әме? Нишлибез? Иң хәерлесе кызларыгызга да шуны өйрәтегез. Әзрәк кара әле, кайттың, Аллага шөкер, арыдыңдыр, әйдә, курткаңны сал, нит, әйдә, менә тастымал, кер, анда юынасыңмы, куллар юасыңмы, битләрне нитәсеңме, полный үзең юынасыңмы, давай, давай, әйдә, уже ризыклар пешкән, утыр, аша, нит, Балалар, барыгыз әле ял итегез, әтигә бәйләнмәгез, нитегез, все. Все бу юынган, ашаган, телевизор каршысына утырган, пультын теге символ власти кулына алган. Все, ул патша. Шунда теләсәгез нишләгез аны белән. Все, ул сезнеке. Әкрен генә, матурым, бу кирәк, тегесе кирәк. Ул, ул патша бит, ул шулай карар да, ярар, хатын. Ярар, карчык эшләрбез. Все, ул царь, хан. Шуңа күрә ул килгәч, сез анардан баштан патша ясагыз, яме батыр ясагыз. Аннары хикмәт белән үз сүзләрегезне әйтегез, кызларыгызга да шуны өйрәтегез. Нитегез, файдасыз, сез аны менә керүгә автоматный очередь белән атасыз икән, ул үлә. Үлә ул. Үлә. Шуңа күрә сез анардан батыр ясагыз, батыр ясагыз. Ял итү кирәк. Шуңа күрә җәмәгать, әйе, ял итү кирәк, Аллаһның рәхмәте белән. Ничә яшьтә булсак та, кем булсак та, ял итү кирәк. Шуңа күрә хатын-кыз ул өйдән чыккач ял итә һәм без безгә авыр булса да, аның кулыннан алып театрга алып барыргамы, Казаннан берәр монда матур нәрсәләр чыгыш ясыйлар микән, анда барып кайтыгыз, алып кайтыгыз, нитегез, менә хәтта монда китерү дә ул бит хатын-кыз өчен ял итү. Ял итү. Ирләр өчен ул, әлбәттә, футбол карап, диванда утырып, патша булып тору, э, безнең өчен ул ял. Безнең өчен ул ял. Монда күбрәк инде бу яшьләр өчен җәмәгать, әлбәттә, менә отпуск мәсьәләләре хәзер теге Европа дип әйтәбез, безне бозып бара. Карыйсың, теге хатын-кызлар аерым ял итәргә баралар, әмма отпускта ирләр аерым баралар отпускта. Ул менә ул шулай булмаска тиеш. Әйе, хобби, мәсәлән, ирләр инде теге футбол уйнаргамы, чаңгы беләнме, менә сезнең горнолыжкамы, башка нәрсә, әйе, ул аерым кайдыр менә монда на досягаемости руки ул барсын. Ял итсен. Шулай ук хатыны да, нәрсә дә, ләкин каядыр бергә отпуск, бергә барып кайту ул, әлбәттә, бергә булырга тиеш. Хобби аерым булса, әзрәк э, хәтерлисез, әмма башында әйткән идем, теге әзрәк тәрәзә ачып һава эснәргә мөмкинлек бирегез, әмма бу каблук астыннан аны чыгарыгыз. Ирләр сездә хатын-кызга әзрәк тәрәзә ачып һаваны эснәргә мөмкинлек бирегез. Әлбәттә, нитеп әзерләнеп, кая, ага, э, ничек кая бара икән, анда баштан горнолыжкаларга баралар икән яшьләр, баштан үзегез барып кайтыгыз, ничек микән, аягы аннары авыртмасмы, нәрсә булмасмы, ничек нәрсәләр авыртыр икән, нәчит башка берәр урыннарны табыгыз. Карале анда, кар да катырак бүген, бәлки сез әнә шул җиргә барырсыз, анда яхшырак, карлар да йомшаграк дип, шул мәсьәләләрен, әлбәттә, без ирләр аны әзерләргә, карарга, нитәргә тиеш, тиеш. Менә э, любовь дигән сүз, любовь. Что такое любовь? Давай, выкручивайся. Менә аны да сөйләшегез. Чөнки ират өчен любовь ул бер төрле. Хатын-кыз өчен любовь ул икенче төрле булырга мөмкин. Да, бәлки синең өчен любовь теге э, к сердцу мужчин через желудок диләр бит, әмма тәмле ашатсын, менә ул мине ярата. Ә хатын кыз өчен бәлки э, син өйгә кергәч э, елмаеп, кочаклап алу, үбеп алу, бәлки аның өчен бу любовь. Менә моны заранее, әмма никахка хәтле аралашып, сөйләшеп, нәрсә ул любовь? Нәрсә ул любовь? Менә шуны карагыз, нитегез, чөнки берсенә бәлки любовь ул, что менә син көн саен чәчәкләр китерергә тиешсең. Ә мин не готов көн саен чәчәкләр ташырга. Әме? Ничек? Пластмассны запасной. Ул пластмасс белән аннары сиңа эләгергә мөмкин бит. Менә ул мәсьәләне дә җәмәгател мөслимин сөйләшергә. Әлбәттә, монда мәсьәләләр бик күп, аны икенче икенче юл ала бирсә килгәндә э, күтәрербез теге оят булган э, без бит аның турында сөйләшмәскә өйрәндек. Әмма бу теге җинси мөнәсәбәт турында, аның турында да сөйләшеп, нитеп, әмма хәтта бәлки теге бер-берсеннән справкаларын алып, Әмма э, менә ул мәсьәләләрен дә карарга, карарга. Чөнки хәзер э, статистика тан бик начар әйтә бит, мин теге кандидат социологических наук гел цифраларга бәйләнәм бит. Э, менә мин гел уйлый идем, ул авылларда башкача дип, ләкин сорашып, сорашып авылларда да бик бәләкәй, бик зур авылларда да, шәһәрләрдә дә, Казанда да, Мәскәүдә дә бер төрле бик үзгәрми икән. Ул Мәсәлән, югары классларда кыз кыз түгел, җигет теге малай малай түгел дип ничек йомшаграк әйтим, әме? Ну, малай җигет инде, җигет инде. Ул күргән, күрмәгән нәрсәләрен күргән, кыз да күрмәгән нәрсәләрен күргән. Менә ул бик гөнаһ, ягъни кылдылар, менә ул начар әйбер, шуңа күрә менә ул җинси мөнәсәбәтләрендә, нәрсәләрендә. Бер никах алдыннан без сөйләшүне алып алып барганда, шуны хәтта бер-берегездән справка сорасагыз да ярый дигәч, Аннары оныкларга исем кушканда бер әби әйтә, хәзрәт, сез шуны әйткәч, бик куркып киттем, ди, оят булды, ләкин безнең улыбызда чир, ди, ниндидер несовместимость крови бар икән, теге простой, бу бик сложный. Шунда бик кыз нитеп, оялып, шушы кодалардан сорадык, ди, кызыгыз менә бу анализ бирсен әле, дип. Менә бит онык туды, ди хәзер хәзрәт, Аллаһ шөкер. Анда икән, туры килмәсә балалар булмый. Балалар булмый. Менә ул э, әйберләрне дә карарга, нитәргә, чөнки менә бик күп өшкерүгә дә киләләр, хәзрәт, балаларыбыз юк, өшкерегез, нитегез дип. Менә ул мәсьәләләрен җәмәгать бик күп гаиләләр шуның аркасында да тарала. Ул мәсьәләләрен дә сөйләшегез. Менә булачак кодалар белән яшьләр үзара нитеп сөйләшеп, оят булса да сөйләшергә, аралашырга, нитәргә кирәк, чөнки бездә Wi-Fi юк. Wi-Fi юк. Я думаю, что любовь вот это, она думает вот это. Ул Wi-Fi юк, сорашырга кирәк, аралашырга кирәк. Ярый, Аллаһка тапшырдык, җәмәгать. Сораулар бармы? Бар. Бу, конечно, авыр сораулар монда бирәсез. Әһә, бу яшьләр инде. Телефон аша, смс аша талак дөресме ул? Ә? Менә җәмәгать ул шул мәсьәлә, без э, җегетләрне җегет итеп үстермибез, кызларны кыз итеп үстермибез. Җегетләребез ничектер бик менә ул куркмыйча шул кызны кияүгә ала. Әмма вәгъдә итә, мин сине карыйм, нитәм, ашатам, все, мин. Э, күпмедер вакыт үткәч, ә нәрсә мин аны белән сөйләшим, телефон аша э, бу талакларын язап җибәрә, все. Менә котылдым. Син бит мужик, син бит ират. До конца ират бул. До конца ират бул. Нишләп син качып йөрисең? Или мәсәлән, шул ук менә хәзер бик күбәеп китә бит. Бу теге 2, 3, 4 хатын алу бер-берсенә белми еш сорау бирәләр хәзрәт. Ә беренче хатын белергә тиешме, что мин икенче хатынны алам? Ул белә, ул по запаху белер аны. Белә ул аны барыбер. Син бит аны Марска күчермисең. Ул бит бу дөньяда яшәр. Әмма ул барыбер белер, запахтан белер. Менә ул мәсьәләдә мужик икән, син мужик бул. Менә бу җәмәгатүл мөслимин шуңа күрә гомумән ул хәзер тоже еш сорау бирәләр. Хәзрәт теге телефон аша никах укыту дөресме ул? Ул, понятно, яңа современный технология нәрсә, ләкин э, никах мәсьәләсе ул фи мәҗлиси вахида ди Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм, бер җирдә бергә утырып булырга тиеш. Э, ну, менә монда безнең голәмәләр шурасы әйтте, әгәр дә ул язды икән бу смс-каны, то ул талак итеп кабул ителә. Ә, булгалый бит инде, җегетләр бит шаяртып ала да чит телефоннан э, просто теге пошутить хотел, әме? Әгәр дә ул язмады, ул вакытта ул талак дип саналмый. Ул талак дип саналмый. Ну, Җәлил хәзрәт килгәч сорарсыз, Рөстәм хәзрәт шулай дип әйтте, әйтмәгез, ярыймы, эләктерә ул. Без ирем, ирем белән 5 ел бергә яшибез. Ул миңа талак сүзен әйтмәде. Әмма мин анардан талак айт, э, алмыйча яңадан кияүгә чыга аламмы? Ә 5 ел яшәмибез икән, яшибез дигән. Ә, ничек? Менә динебездә шундый кагыйдә җәмәгать. Ул бик авыр мәсьәлә, әлбәттә. Менә бу яңадан кайтта, теге мужик мужик бу. Әмма бик күп хатын-кызлар шулай киләләр, хәзрәт, бергә тормыйбыз. Э, балаларны да карамый, алимент та бирми, мине дә карамый, талагын да бирми. Менә ул садист, әмма теге, все, мучиться итсен ди бу. Син ират бит. Ират бул. Киттең, ниттең икән, карамыйсың, ашатмыйсың, алимент та бирмисең, балаларың да карамыйсың. Син ират бул. Ират бул. Нишләп син аны рәнҗетәсең, нитәсең? Ул да бәхетле булсын. Ул да бәхетле булсын. Э, ләкин, җәмәгать, менә әгәр дә хәтта бу мужик, бу ират, э, менә СВО бит, Алла сакласын, югалды, без вести пропал. Ул вакытта да талак-талак булмый, яме. Ну, менә, ул вакытта да яңа никахны укытып булмый. Ул барыбер аны көтә, бәлки кайтыр. Тәне табылды икән, ул вакытта әйе никахны, яңа никахны укытырга була. Монда да, бу мәсьәләдә дә э, карамый, кыйный, нитә, э, килми, күренми, ашатмый, ул казыйлар өчен әйе сәбәп була ала. Кайчан казый э, ике якны да тыңлап, нитеп, карап, әһә, все, талак бир, бирмәсәң, мин синең нитәм дип, ул вакытта ул хәл ителә. Ләкин ире, әү казый талак чыгармыйча, яңа никах укыту дөрес түгел. Яңа укыткан никах никах булмый. Бу авыр мәсьәлә, җәмәгать, бик аңлыйм, чөнки ул йөрәктән чыккан сорау. Ну, менә ул хәтта шул теге смс белән хотя бы язып җибәрсен. Суррогатное э, материнство ярыймы ди. Күпме түлиләр хәзер? Бүлешсәләр диде. Җәмәгать, менә э, эко турында да сорау бирәләр. Эко нәрсә? Ул теге искусственное оплодотворение. Әмма теге э, нормальный балага уза алмыйлар да, төрле юллар эзләп, нитеп, э, нитәләр. Ул вакытта да кагыйдә нинди? Әгәр дә менә әни, булачак әни һәм булачак әти, алар арасында никахлары бар икән, әмма, то есть алар бер-берсенә ир белән хатын, аларның биологический материал кулланыла икән, ул вакытта ярый. Бу эко. Э, суррогатное материнство нәрсә бу? Бу әни, ну ул әни түгел. Чөнки э, бу биоматериал дип әйтик, икенче хатыннан һәм икенче иреннән алган. Икенче иреннән алган биоматериал бусына эләгә икән, бу зина дигән сүз. Чөнки берәү мактана, хәзрәт, ди, мин менә донор. Без бит өйрәндек, донор кан гына. А донор башкача да бар икән. Оят? Ну бар. И бу менә хәзрәт, мин шундый. Әйтәм, беләсеңме, дөньяда менә булып чыга күпме синең балаларың. Һәм син аларны карамаган өчен, ашатмаган өчен, син Алла каршында җавап бирерсең. Как ты? Вот так. Чөнки бу синең биоматериал. Әмма бу синең балаларың дип санала. Шуңа күрә чит ирнең чит хатынга эләгә икән, ул вакытта зина. Алла Тәгалә сакласын. Алла Тәгалә сакласын. Ирем белән аерылышканда балабызга 8 ай гына иде. Хәзер кызга 16 яшь. Шул вакытлар дәверендә әти кешедән бернинди әти кешедән бернинди ярдәм дә, килеп күрү дә булмады. Кызым әтисеннән аталык хокукларын алырга тели. Лишить родительских прав икән. Һәм үзеңнең отчествосын, минем әтиемнең исемен алырга тели. Алай ярыймы? Чөнки минем әтием аңа аны карап үстергән. Бабае инде, бабасы. Ярыймы? Сездән дә җавап бирү дә куркыныч. Монда бит юл аша гына Җәлил хәзрәт. Фамилия турында сөйләштек, әмма фамилия э, ярый. Чөнки ул э, гаиләне күрсәтә, теге э, нәселне күрсәтми, гаиләне күрсәтә. Ну, ирнең гаиләсе. Әтисенең үз, исемен үзгәртү ярамый. Ул барыбер, әйе, ул сволочь, ул ашатмаган, каратмаган, нитмәгән, ул, ну, ул барыбер, менә ничек әйттек бит, биологический, әмма әти. Ул биологический әти һәм Алла каршында җавап бирер, шуңа күрә әти исемен монда үзгәртергә, ну, гомумән, әти исемен, отчествосын үзгәртергә ярамый. Ә әгәр дә бала әтине дә белми, әнине дә белми, ул вакытта Габдуллага дип отчествоны менять итәргә була? Ну, белмәсә була, әлбәттә, булмаса. Менять итү монда түгел, ә ул теге просто ала псевдоним дип әйтик, әмма псевдоним. Кайсы очракта никах яңартыла? Әйе, ну бездә гомумән теге гадәт ничек кергән, менә безгә мәчетләргә кайчан киләләр, теге мужигы налево сходит, Әмма гафу үтенгән, тәүбә иткән, но моны никак гафу итә алмыйлар да. Давай никах яңартабыз дип, күбесенчә шулай киләләр. Ну, без инде күңелләре тыныч булсын дип яңартабыз үзебезчә, әмма теге гадәт шикелле. Әйе, ул теге талак мәсьәләләре, нәрсә мәсьәләсендә, әлбәттә, ул менә фикх дәресләрендә сезгә аны өйрәтәләр, анда аерым мәсьәлә, аны карарга кирәк, аны карарга кирәк. Башка сораулар юкмы? Аллага шөкер.